Сезнең игътибар иткәнегез бармы? Әгәр дә язмыш сиңа нинди дә булса сынау китереп куя икән, Аллаһ Тәгалә артыннан ук нинди дә булса комплимент ясый. Һәм менә тормыш әкрен генә шулай чиратлашып дәвам итә. Бүгенге кунагыбызның язмышы миңа әнә шундый салават күперен хәтерләтә. Аның әлбәттә сынаулы вакытлары да, әлбәттә аның бәхетле вакытлары да бик күп. Һәм менә шушылар турында без сезнең белән сөйләшергә дип аны кунакка чакырдык. Һәм тагын шуны әйтәсем килә, социаль челтәрләрдә сораштырулар нәтиҗәсендә бик күп тамашачылар аны үзебезнең студия кунагы итеп күрергә теләделәр. Димәк, рәхәтләнеп, әйдәгез бергәләшеп әңгәмә кырыйк әле безнең бүгенге кунагыбыз Илсия Бәдретдинова. Миңа калса, менә бу урында бүтән тамашачылар алкышладылар. Сәлам Илсия. Сәлам Зәмирә. Күптән күрәселәре килде. Сине безнең кунагыбыз итеп, гәрчә инде безнең ТНВ каналында синең белән тапшырулар чыккан булса да, ләкин бу үзенә күрә бер мәхәббәт күрәсең. Шуңа күрә дә бүген әйдәле синең белән ихластан туган көнеңнән алып бүгенге көнгә хәтлек синең язмышың, тормышың турында сөйләшергә. Бер генә тапшыруга сыербыз микән? Мөмкин кадәр инде сөйләшергә тырышырбыз. Инде каян дип сорамыйм, бүтән тамашачылар да белә. Мин Лениногорский районы Иске Шөгыр кызы, Татарстандагы беренче нефть чыккан авыл. Бездә бик биек һәм бик матур таулар, бездә бик матур урманнар, бездә бик күп чишмәләр, бездә елгалар. Дөнья йөзендәге иң матур авыл ул минем авыл. Әлбәттә шулайдыр, мин килешәм. Юк, минеке дигән. Ләкин мин бәхәсләшә дә алам синең белән. Әлбәттә шулай, һәр кем өчен ул нинди генә, хәтта далада яшәсә дә, ком чөлендә яшәгән берәр гарәптән сорасаң да, ул әйтәчәк, ком чөлендән дә матуррак, гүзәлрәк урын юк дип әйтәчәк, әлбәттә. Мин синең белән килешәм сүзләрең белән. Менә мин синең белән бик тә сөйләшәсем килә синең Зәйнәп әбиең турында. Сөйлә әле. Әби, Зәмирә, бер яктан караганда гади генә әби инде. Бәләкәй генә буйлы, гади генә бик яшьләй тол кала. Бабай сугыштан кайтмый, аннан 2 бала, минем әтигә бабай үлгәндә 9 ай була. Әби җир җимертеп бөтен тормышны үзе сөйрәп барып, 2 баласын кеше итеп, данлыклы Зәйнәп Бәдретдинова, депутат, алдынгы сыер савучы һәм башкасы, бик гадел, бик усал әби, бик сирәк кенә көлә торган. Көлә дип әйтеп булмый, астан гына елмаеп кына куя торган. Менә синдә Зәйнәп әбинең шалымнары бармы? Юк, мин бит кырдыры чыкты ла андай түгел. Ул бит гел акыллы. Мин вакыт кына Сирәк. Әлбәттә ул бардыр, синең дә туры сүзле булуың да, фикерле булуың, әлбәттә ул килә синән үзең, әлбәттә авыз тутырып әйтә алмасаң да, ул читтән барбер күренә. Менә аның тәрбияләрен, син ул бит белгәй чакта ул бит әйткән сүз бер колактан кирә икенчесенә чыгып китә. Ләкин менә күңелеңә кирип калган вакытлары күпме? Бик күп, Зәмирә, минем бик зур хыялым, бер качан утырып әллә менә шушы әби язган сүзләрне кертеп китап чыгарым икән дип тә уйлыйм. Чөнки ул безнең тормыш турында шуңа хәтле гади телдә үзебезчә әйттереп аңлатып бирә торган иде, матур иттереп. Менә мәсәлән безнең авылда уйныйдык та, хәлсезрәк гаиләдән балалар кирип, әби аларга конфет тарата иде. Без әйтәйек диге. Фала, менә гел безгә керәләр инде, нигә шулай? Һәм әби аңлата иде безгә утыртып. Бер вакытта да каршыңда кем басып торганын белеп булмый. Бәлки ул синең балаларың тезләнеп ярдәм сорап бара торган кеше булып үсеп җитер. Язмыш шундый нәрсә ул дип. Бәлки синең күз алдыңда киләчәк президент басып торадыр дип. Анарсының шундый бер гениальный гына бер сүзе бар иде. Мәсәлән, теге, менә булай булган икән, тегеләй булган икән, гайбәт битендә бит, булай булган икән, фалам, теге аерылып киткән, кушылган, бала тапкан, тигенең белән күләт иткән, булай булган. Әби әкрен әйтеп куя. Бәлки алай булмагандыр да. Без бит белмибез. Менә мәсәлән, миңа бик күп язалар теге. Син тигеләй, син булай, син ирең белән булай булган, син балаң, син нәрсә. Һәм Зәмирә, ул бит кешеләргә аңлатып торудан мәгънә дә юк бернинди дә. Мин шул вакытта менә йөрәк кысыла, таш булып. Менә әйтәм, ничекләр булганын белсәгез икәнсез. Һәм аны аңлатудан һәм кемгәдер дәлилләп торудан бернинди мәгънә дә юк. Менә шул әбинең сүзләре искә төшә. Бәлки алай булмагандыр да. Сез уйлаганча. Безнең кешедә шундый бер сыйфат бар. Бөтенесе начар. Син әйбәт. Әйе, шулай.
Гаепле президент гаепле, җәмгыять гаепле, ир гаепле, хатын гаепле. Күршеләр машина алганнар, күршеләр яңа йорт салганнар, күршеләр диңгезгә барганнар, алар кеше түгел. Вообще кеше түгел. Менә мин утырам әле менә монда бит 30 яшь президентны начарлап утыра ул. Аның кыймасы алган була, үзе исерек була. Бөтенесе гаепле ул әйбәт. Ә мин нәрсә эшлим соң? Чарасызлыктан эшәм инде менә мин дип утыра ул. Аңлыйсыңмы? Бар әлбәттә андыйларны шушы вакытта, шундый менә йөрәк кысылган вакытларда әбине киңәшләре сиңа үзеңне кулда тотырга ярдәм итәдер, шулаймы? Әйе, үтә ул дия. Күп кенә вакытта менә ор вакытларда әбит үтә ул. Үтә, бусы да үтә, тегесе дә үтә ул. Хәзер мин кайбер чакта үземне шулай уйлап ятам да, мин әйтәм, шуның кадәрле күз яше түгелгән вакыты белән, әйме? Ниндидер теге авыр сүзләрдән, белмим, нахакка әйтелгән сүзләрдән күтәрә алмыйчы менә бик авыр моментлар. Мин әйтәм, нәрсәгә дип үземне шуның хәтлек азаплап яттым микән? Кирәк түгел, үтә бит ул. Үтә. Ләкин шул минутында, шул секундында бит ул йөрәкне бик каты яралый. Үтәсен белсәң дә, ләкин ул яра бит ул. Яра, сүздә юк әйе. Ул бит ул әйтәләр, хәнҗәр ярасына караганда сүз ярасы төзәлмәй диләр. Шулай бит. Икенче яктан караганда инде ул шундый вакыйгалардан соң әзрәк көчлерәк булырга өйрәнәсең. Менә шул вакытта, бала чакта, шигырь урамнары буйлап уйнап йөргәндә, ялан тәпи вакытта, әлбәттә, мондай кыйныклар белән берәү дә уйламаса, язмышында шундый кыйныклар барлыкка килде дип әйбит. Менә әтиеңнең турында сөйләле. Әтиң, әниң дә шундыйлар. Әти нефтяник булып эшләде. Әни гостракта эшләде. Аннан соң колхозда да эшләп булдылар. Әти лесник булып та эшләде. Гади авыл гаиләсе. Төрлесе булды Зәмирә. Менә безнең генә әти шундый яхшы, безнең әни шундый яхшы, мин шундый менә матур гаиләдән чыктым. Әгәр дә син уйлыйсың икән, моның әбисе дә шундый акыллы булган, әнисе белән әнисе дә шундый әйбәт булган, үзләре дә шундый. Юк, Зәмирә. Әллә ниләр булып бетәе. Юк. Төрле чаклар булгандыр. Талашкан чаклар, елашкан чаклар, ишекне шапылдатып чыгып киткән чаклар, кирдән кайткан чаклар, тезләнеп гафу үтенгән чаклар, төрлесе булды. Без үч кыз үстек, әтиләрнең дә гел алда гел булмады. Безнең дә гел алда гел булмады. Мин шугыйм, Зәмирә. Мин чынлап та шугыйм. Теге Ленин бабай памятниклары саклап, нигә саклаганымны да аңламыйм инде хәзер, укытучы сакларга кирәк диде дә, өйдән качып чыгып китеп, мин Ленин бабай памятнигын сакларга тиеш дип яңгыр астында эшеп бетеп памятник саклап торганнарына әйме, анда Тимур его команда оештырып, әбиләр күп чыгаралар, балакаем, туйсам, туйдым, бүтән әйберем бар, зинһар килмәле безгә бүтәне. Андай чаклар да бар. Өйдән эштән качып чыгып китеп, мәктәптә стен газета ясап яткан вакытлар, әйме? Әни җыелышларга алысы, әни яшергәндер инде мәктәп директоры кырына. Юк, Зәмирә. Алдан дип юк иде. Зәмирә элеп биргән кеше дә юк иде. Мин Казанга укырга кирдем, 11нче классны бетергәннән соң. Кайттым да, bir ярты еллар гомер вакыт узган булгандыр инде. Әти утыра. Сен биракка укырга керәсеңме, эшкә керәсеңме, бер нәрсә уйла инде. Мин Казанда укыйм. Менә бу авыл, ул минем генә баштан узмаган. Алар минем кая икәнне дә белмиләр. Әллә ул битарафлык түгел бит бу. Битарафлык түгел. Бу ышаныч һәм бу эшнең күплеге һәм менә бүгенге заманда кебек балаларны теге улым монда тырналмадымы, улым температура ничек, улым туктәле, бысын ашама, бысы гомолы, бысы тигесе, бысы. Бездә андый бер юк иде. Без чүп үләне кебек чыктык та үстек. Безнең караган кеше дә булмады. Бу минем әти белән әнигә теге үпкә тарафыннан әйтелә торган сүз түгел. Мин аларга шундый рәхмәтлемен. Без шундый самостоятельный булып үскәнбез. Беләм, син яшьли, әнисез калган кеше сиңа ничә яшь? 20 иде. Бигрәк бала булган соң. Сабый булганмы, үлем дә инде. Хәтерлим, без бит әле менә кияүгә чыгып, Илфак белән күчеп киттек тә, төнге сәгать 10-да, әле бит ул вакытта телефон, эштән телефон бирделәр ниндидер Илфакка, телефон заманасы да түгел иде. Шалтыраттылар, апайлар, әни үлгән дип. Мин нишләптер әнинең үлгәнен күз алдына да китерә алмый идем мин. Авырдыр. Әти үлгән дип нишләптер ишетәм. Әйтәм, әни елыйма. Әнине саклагыз. Әти түгел, әни үлгән Илсия дип. Ул теге әти үлсә җиңелрәк булыр дигән сүздән түгел, ләкин нишләптер әни шуның хәтле тормышны ярата торган,
шундай менә яндырып яши торган хатын күз алдына китерергә куркыныч. И без менә мин хәзер малайны тәрбияләүдә теге усал итеп тәрбияләү бәлки әз генә шуннан шаукымыдыр. Без шуның хәтлек нык ияләшеп үскән идек, әнинең бөтен тормышны алып барганына, бөтен әйберне әни менән нык иттереп үзе тартып бара торган хатын, һәм әнине без өч кыз үзебез юдык, авылдагы бер ак әби безне өйрәтеп торды, үзегез юыгыз дип. Юдык та шулай тупсаны атлап чыктым да, монда бит инде халык җыелган, әнине көмергә. Инерционны иштән чыкты. Әни сөлгеләр кая? Хәтта сөлгеләрнең кая икәнен дә белмибез. Чөнки без инде авылдан күчеп киткән һәм әнисез бернинди адым да ясап булмый. Менә күз алдына китерәсеңме? Атлап чыгып, "Әни" дип сөлгеләр кая? Белмибез. Берәйбер дә белмибез. Шундый зур гөрләп барган сыерлар, тракторлар, мотоцикллар, бакча 20 сотый, җиләк бакчасы, башкасы, анда теге бер 50 туганда инда уткысы, каз, үрдәк, сарыклар, бихисап чуты чамасы юк. Һәм без шул көндә генә аңладык бу эшләрнең бөтенесендә әни эшләгән. Һәм һәр вакытта да елмаеп эшләгән. Әни. Шул көннән тормыш тукталды. Чөнки ират кеше гаиләдә, кырыенда хатын-кыз булмаса, бетте баш. Аннан соң китте, төрле вакытлар булды. Аннан соң әти инде ширләп орын өстенә калды. Инде 2 ел элек әтине күмдем аннан соң. Ничектер шулай бара, нишләптер. Әни китте, Илфак китте, әби китте, әти китте, менә бөтенесе. Шулай булды. Әйе. Кешеләр берсе якын кешеләр? Әйе. Китеп беттеләр. Минем иң якын кешеләрем хәзер менә минем 2 апам бар. Улым бар, әйе. Әни авырдымы? Авырмайды, Зәмирә, шуның өчен авыр булды да. Кинәт, тромб белән. Һәм бер вакытта да авырмады да. Ул шундый матур иттереп үлгән. Бакчадан кирде ди әти әйтә. Мин син чәй куялы, мин ятып торам, әз генә аякларымны юып ятам, чәйнек сызгыргачтан төртөрсең әле яме дип кирип китте ди. Аппак постель, аякларында куймаган караватка, булай иттереп кенә күрәсең инде теге юынып ятам дип. Шулай иттереп ятып, елмаеп, шулай яткан киене үлгән. Кычкырмады, еламады, сусырамады ди әти әйтә. 5 минуттан әни уже үлгән. Кирип китеп. Менә ничек матур итеп елмаеп яшәде, шулай матур итеп китте әни. Көтмәгәндә, уйламаганда. Урыны җәннәттә булсын. Әлбәттә, һәр кеше өчен ничә яшьтә булса да иң зур югалту ул, әлбәттә, әнисен югалту. Чөнки менә әйтеп торасың, бердән тормышта ул әни бер вакытта да китер кебек түгел бит ул. Юк, әйе. Ул менә гел булыр көтүсле. Әйе. Син хәзер тамашачыны татар халкының гына түгел, гомумән татар башкорт халкының бигрәк тә инде яраткан җырчысы шундый югарыга күтәргән. Ул вакытта уйлыйсың, әни күрсен иде дигән. Бер шуны әйтергәем, бәлки чакта теге репетициялар ясыйм дип төшеп китәсең бит инде сәхнәгә, анда клубына. Әни ачулана инде мәрхүмкәем. Менә монда бакчага су сибергә кирәк, син шунда йөрисең, трай тибеп дигесең. Юк, төшеп китәсең бит инде. Һәм инде мин җырлый башлап, инде беренче кассеталарым чыгып та, теге кешегә санамадылар дисәң, дөрес түгел инде ул. Ярар, бу уйнарда туктар әле, бер качан эшкә керер әле, шундый рәгә. Җайланыр әле дип. Хәзер үземчә уйлыйм, мин әйтәм, менә 2 ел элек узган җәйдә бит инде. Уздырдым Иба бәйрәм авылда. Татар эстрадасындагы әйдәп бара торган иң зур җырчылар белән җыелып кайтып. 8000 кеше җыелып. Бик тырыштым инде. Мин әйтәм, менә шушында 2-1 генә әтием белән әнием утырып торсалар, 8000 кеше бер авыздан Илсия рәхмәт дип акырып. Ох, мин әйтәм, мин хәзер Зәмирә күп әйберләрне уйлыйм. Хәзер мин әйтәм, ул вакытта бит инде ул теге акча юк, үзеңнең тормышың җайланмаган һәм башкасы. Минем очракта бигрәк тә бит инде монда теге сүзләр дә күп булды. Илфак 13 яшькә олы һәм башкасы теге балаларыннан аерып алган дип теге әбинең сүзе, бәлки алай булмагандыр да. Әйме, үтеп китәбез җиңел генә әйтеп. Хәзер уйлыйм, мин әйтәм, диңгезгә барып кайтырайым әнине. Бу бит авылдан бер кая чыккан юк.
Бір генә тапкыр тырнагын ясап карарым. Бір генә тапкыр кибетләргә йөртөрим, бір генә тапкыр ресторанга алып барырым әнине. Менә ничек авылдан чыкмыйчы, шунда капланып, эшкә капланып яшәде. Шуларга шул теге иң зур кабак миндә булган бит быел кызлар дип шул кабагын күтәреп биреп кыш буена. Иң зур бәхет. Шуннан арысын күрмәде. Һәм шул кинә китеп тә барды. Әти дә шул, әни дә шул. Мин моны хәзер ни өчен дип әйтәм ассызыклап. Хәлле кешеләр бик күп. Һәм үзәк үзгеч теге кайтмыйчы, анда айтырып кенә карый торган. Исән чакта берәр эшләргә кирәк. Onun soң эшлисе килә дә юк. Әйе. Беләсеңме, иң аянычлысы булды. Әни ингел әйтә, кызым, сине телевизордан күрсәткәч, мин иң матур күлмәгемне киеп төшәм, нәймә кибеткә. Һәм әйтәм, күрдегезме, минем кызымны дип әйтәм дип. Әнине күмгән көнне беренче тапкыр мине телевизордан күрсәттеләр. Каралы. Әнине күмеп кайттык зираттан. Ул вакытта Нәҗип абый Бәдретдин үткәргән җырлык әлемс тапшырып башланып кына килгән вакыты. Мин Татарстан яшьләрендә эшли торган вакыты. Шунда эшләп алдым бит инде әзгенә үзенә күрә. Шундагы журналистларны җыеп алып киттеләр тапшыруга. Шул съемканы әнине күмеп кайттык та, өйләрне җыштырабыз бит инде, көзгеләрне сөртәбез. Күршедән Саҗда апай кергән. Кызлар ачыгыз әле телевизорны илсәне күрсәтәләр бит. Каран ничек үкенече. Бер көн өлгермәде, берничә сәгать өлгермәде, әни. Чөнки ул төнге сәгать 11-дә, төнге сәгать 10-нар тирәсендә менә без белдек. Татар йоласы буенча бит инде көндезге сәгать 10-да күмеп тә куйдык. 12 сәгатьтән әнине күмдек. Бетте шуның белән. Күрмәде, әни. Әти инде, тоже бер кызыграк кына кеше теге. Мин кайтайым да, кызым, дуракта сен җырлап йөрмә инде. Кызым, җырлый белмисең бит, син ишәп йөрисең соң. Әти гел шулай инде. Кызым, анда бит инде әзгенә нормаль кешеләр дә киләләр концертыңа. Килерләр дә, аба, бу да йөри икән дип кайтып китерләр. Кызым, әле туктап карыйсыңмы соң, кызым? Аның үзенә күрә, син бит үзенчәлекле җырчы, синең үзенчәлекле репертуар. Авыл өйрәнгән классик башкарылуга мөгән, шул Альфия апаларны, Илһам абыйларны яшьләрне күреп үскән. Аның өчен алар шулай җырларга тиеш кебек. Жанры икенче төрле. Истә калган мотоцикл люлькасына утыртып йөри бит инде әти. Мин бик шумный бала. Люлькага утыртып куя, минем өскә. Нидә бетеп төшмәсен өчен минем өскә ята да. Берсендә капка төбенә килеп туктадык да. Әни каршы алырга чыкты. Безне. Әти шулай матайдан төште дә, мине сырттан гына күтәреп менә әйттереп алды да. Туйсам туйдым менә бу нәрсәдән. Матай акыра, матайдан да ныграк, басы акыра. Бар әле дип әнигә. Минем күткә тиеп җибәрде инде әни янына. Мин әнинең аягына иттем дә, әни әкрен генә булды да. Ато мин туймаган как будто. Бик шук булгансың инде. Үзәкләренә үткән булганмын дип әйтәм. Минем апай хәзер дә сөйли. Нормаль итеп бөтен балалар белән бер тигез аппак колготки, аппак бантик белән кайтарып җибәрәбез. Кешеләрнең балалары сәгать 2-дә кайта, кичке сәгать 7-дә сыерлар белән бергә пычракка батып, кыйма башыннан Илсия кайтып килә. Бантик таяк гөлфидә. Какой бантик анда? Кәкертәп идея мин әти. Китене бу кәкертәп шундый булмый инде җырчы. Үзенә күрә бер ярату булган инде. Үзенә күрә бер мәхәббәт, яратма түгел. Әлбәттә, Сәмира. Ул теге сөйләм бит инде. Әтинең соңгы көне авылга кайттым да бит инде. Уртанчы апай карады соңгы көнне хәтлек җизнәй белән әтине. Иркәмди, бу бүген иртәгәдән дә калмас, әтине юындырыйк әле дип. Шулай утырттык, мендәрләргә таяндырып утырттык та, әти танымый, бербезне дә танымый. Утырттык, хәзер апай бит инде, әти, син мине таныйсыңмы соң дип. Ятсынып кына карый теге, апайга карый, җизнәйгә карый. Миңа карый. Карый да теге әзрәк идәнгә карап тора да тагын миңа карый. Тишина, менә шым булдык. Карады да. Чатырым әтим әйтәм, мин кем? Уртасына килеп утырдым бит инде. Урындыкка утырдым. Чатырым аннап ябышты. Әйтеп аягын тыкты да минем аякны кәкрәйтә. Әйтә алмый теле белән.
Акырып еладык білсең, бұл бит сен менің кәкір тәпи деген сөз. Әйте алмай тұп-тұры көзге қараған аяқны кекірейді. Үзек үзгіш. Бұл бала білән ата-ана арасында ғана бола тұрған бәйләніш. Қазірде мен малайға шуны аңлатам битінде, ол мен айтам, дүние жүзінде түрлі хәлләр булыр. Түрлі шырақлар булыр, түрлі кішілер булыр юлларыңда, түрлі вакыйгалар булыр, сыңар вакытларың булыр. Сен білерге тиеш мен айтам. Нинди генә булсаң да, менә қиянан бітіп түшіп, иң түпке, пішраққа йығылған вакытта да, сенің яныңда сені үсіріп ярата тұрған әнең болашақ. Сен бүтән дүния жүзіндегі бір кімге де керекмәгән шақта да, бүтін дүнияны көтәріп бәріп, иң қадірлі кішілерінен ваз тартып, ваз кешіп, сенің білән қала тұрған кіші ол әнең болашақ. Бұл мен айтам теге мені сақла деген сөз түгіл, но сен өзінің балаларың болғайшын аны аңлайшақсың. Атыл меңа тұтынады, бір әнінде әттік ішлейді. Сен мені яратмайсың? Кәм yok яратам. Мен бит сен түгіл мен айтам, мында яратам, мында яратмайм. Әйбір алғанда яратам, қазір яратмайм деп отырам. Мен бит әне, мен гіл яратам. Эфирда язмыш тапшыруы бүгін біздің әңгімәдәшібіз популяр жыршы, атқазанмаған жыршы Илсия Бәдретдинова. Бұл түрді әлбәтті сөйлешіміз әлі қазір менің сеңа берес келген сұрауым, менің энергетикасында сезіп тұрам, тамашашылардан жондай долқын келе. Илфак білән ничек таныштыңыз? Илфак белән таныштык, ул Заман сугышы газетасында эшләйде, Лениногорскийның район газеты. Ә мин ул вакытта комбинат школьного питаниеда эшләйдем. Һәм клубта җырлап йөрим. Банкетлар, Снегурочка, тегесе-бусы, сигенче маршрутның шәйберләр. Ул заманда Илфак гәҗиттән барган колхозларга һәм теге агитбригада дигән әйберләр шундыйрак әйбер, колхоз председательләре монарга үзләре тәкъдим ясаганнар, әйдәгез әле менә артистлар белән кайтып, колхозчыларга бәйрәм күрсәтергә. Һәм Илфак кергән клубка, безнең мәдәният йортына районның, миңа бер-ике җырчы бирегез әле, кияүдә булмасыннар, балалары булмасын, бер 10 концерт ясап алырга иде дип, ул вакытта кайтты Рәшит абый Шамка, Илсур Муртаза кайтты. Һәм без Айсул Марданова дигән бер кыз, икәү бергә җырлап йөри торган һәм мин. Менә шушылай без чыгып киттек агитбригада белән. Концертлар куярга. Илфак абый безнең начальник. Илфак абый дип кенә дәшәбез. Илфак Илдусович башны иеп кенә. Шуннан китте, таныштык. Аннан соң мин берсендә тәрзә төбендә рәсем ясап торайым. Мин художественный мәктәп бетердем. И рәсем ясап торам мин. Илфак килде дә, син рәсем ясыйсыңмы? Мин әйтәм, әйе. Әйдә әле безнең гәҗиткә карикатуралар яса әле син. Ярар, мен әйтәм. Может, син язасыңдыр да. Әйтәм, әз генә инде шунда. Язып карадым. Һәм минем рәсемнәрне бастырып чыгара башладылар. Минем язмалар чыга башлады. Үзем дә уйламыйча, Илфак аркасында инде. Шуннан китте. Аннан соң яңадан концертлар күбәйде. Ярты елдан соң Илфак шефтан дуска әйләнде. Яңадан ярты елдан соң Илфак җаныйга әйләнде. Илфак абыйдан Илфак җаныйга. Хатта тархал җырларында бу бер күрдә мәхәббәт име? Яисә бу турып Юк. Бу вакыт үтү белән кешегә хөрмәт, кешегә теге соклану һәм ярату хисе. Хөрмәтме, яратумы? Баштан хөрмәт, аннан ярату. Аннан яңадан хөрмәт. Менә тамашачыларда шушы икеле-микеле сүзләр бит инде айырып алган, менә баласыннан айырган. Менә бу очракта менә без Илфак белән ныклап торып менә булай танышып, шундый дәрәҗәгә күчкәндә Илфак өйнән чыгып китеп Заман сугышы редакциясендә яши. Сиңа 20 яшь. Әйе. Менә хәзерге Илсия белән шул вакыттагы Илсия менә бу ситуациядә ничек? Ничек кымый кабар кабый торган? Шуның кадерле бизбашынны булган монда инде Зәмирә. Хәзерге шул җырларның текстларын гына укып карыйм да, бау мен әйтәм, мин хәзер җырламасым. Менә мин шуның кадерле теге бүтән молекуляр рәвешем белән Илфакка ышанган кеше булганмынмы? Менә шушылай эшләргә кирәк, димәк шулай эшләргә кирәк. Балалык белән. Дөнья күрмәгән. Дөнья менә шушылай булырга тиеш дип, чөнки Илфак миннән 13 яшькә олы. Әлбәттә ул шәхес, Шәхес һәм теге
Илфак абый да, Илфак әти дә, Илфак дустым да, Илфак начальнигым да, Илфак любовнигым да, Илфак бөтенесе бергә. Илфак. Илфак баламның әтисе дә. Бөтен дөньяның тирәсендә. Бөтен җиһан Илфак тирәсендә әйләнә. Мин сиңа әйтем, без аерылышканга хәтлек, минем хәтта контакт шелтәрем дә юк иде. Мин хәтта телефоннан да беркем белән дә сөйләшмәй идем. Минем бөтен дөньям Илфак иде. Мин дөньяда Илфак нәрсә күрсәткән, шуны гына күреп яшәгәнмен. Ул менә хәзер барбер бит инде Илфаксыз тормыш башлангач, синең күзең ачылып китә һәм дөнья икән бу дигән бер шундый Юк, мин бит аны мине бикләп яшәтте димим. Юк, менә әйтәсең бит инде, ничектер үзеңә карарлар кабул итә башларга туры килгән. Кая китәсең, Зәмирә? Булды шундый вакытлар, бит. Ой, күп яздылар гәҗитләргә. Илфакны йортсыз калдырган, Илфакны тигеләй икән, булай икән. Ниндидер бер бай иратка ияреп чыгып киткән. Илфак белән баласын очраштырмый икән. Зәмирә, әйтәм бит, монда китап язырлык нәрсә генә булмады, әйме? Мин хәзер елмаеп кына карыйм. Гәрчә бәлки алай булмагандыр. Менә мин хәзер еллар узгач, беркемгә дә бер нәрсәдә исбатламый торган яшькә җиткәчтен, 40 яшемә җиткәчтен, үзем отчет биреп утырам, әйме? Әгәр дә хатын-кыз гаиләдән чыгып китә икән, хатын-кыз гаепле. Гулят иткәндер әле, ирегенә җитмәде, чыгып киткән. Әгәр дә ире чыгып китә икән гаиләдән, хатыны нормаль булса чыгып китмәгән булыр иде инде. Баштан үтте. Икесен дә ишетергә. Син күрәсеңме? Ике якта да хатын-кыз гаепле. Әгәр дә хатын-кыз эшли икән берәр кая эштә, ул бит ирен утыртып калдыра да үзе эшли, ажау ярган. Аңа җитми бит һаман. Хатын-кыз гаепле. Әгәр дә хатын-кыз өйдә утыра икән, иренең сыртында утыра бит, аның нинди эше барсың? Хатын-кыз гаепле. Әгәр дә хатын-кыз аллы артлы бала таба икән, аңа җитмәде бит инде, бу ирен бит инде, бу бит инде асылына бит инде бу ир һаман бәбәй таба. Хатын-кыз гаепле. Әгәр дә бәбәй тапмыйсың икән, кысыр бит ул. Ул ире әлдә тора инде аның белән. Хатын-кыз гаепле. Белдеңме? Нәрсә генә булса да хатын-кыз гаепле. Бала белән очраштырмаган хатын-кыз гаепле. Бәлки алай булмагандыр. Менә шу фикереңне дәвам итеп әйтәсем килә. Әгәр дә берәр хатын баласын ташлап чыгып китсә, бу дөнья йөзендәге иң хәшәрәт хатын. Әгәр дә ират чыгып китсә, это нормально, это нормально. Әгәр дә ират кеше эчә икән, ират кеше эчә инде ул нәрсәсе бар. Ират кеше гүләйтә инде ул нәрсәсе бар аның. Ират кеше бер аратна кайтмыйча торган икән, ярар дуслары белән бу. Син менә бер көнне кайтма әле, Зәмирә. Син дусларың белән ресторанга чыгып кит әле. Син чыгып кит әле бер аратнага, охотага һәм балыкка һәм башкасы, һәм эш, һәм йөр, һәм балаларны ташлап чыгып кит. Миңа бер көнне шул социаль челтәрдән бер хатын яза. Авылда иң уңган хатыннар берсе санала инде бу. Әйбит. Ул бакчасы, ул йорты, шулай эш балалары бар, дөньяны тота торган хатын. Әйбит. Һәм бу әлеге дә бая Казанга килеп, bir iki gün кайталмыйча кала, ниндер сәбәпләр кысында инде мин инде анларын хәтерләмим. Шул 2 көн эчендә бөтен авыл мине сөйләгән ди, менә чыгып киткән, бу эш бала өйдә калган бит, ир белән калган бит. Менә ди, мин ди күпме уңган хатын саналсам да, мине ди мактап сөйләшү булмады. 2 көн мин ди авылга кайтмаган инде. Популяр менә. Бу миннән дә әшәке хатын юк бу дөнья йөзендә. Менә шулайрак шул. Һәм монда да, ул вакытта Зәмирә миңа беркемдә беркемнең дә башына килмәгәндер. Әни чыгып киттем икән ул. Нишләп булай булды икән? Кем чыгып китте сезнең? Мин чыгып киттем, Зәмирә. Мин бит бер вакытта да яшермәдем, һәм мин бер интервьюда да яшермәдем, мин ачыктан-ачык әйттем. Мин чыгып киттем. Ни өчен? Менә шулай кирәк ул вакытта. Чөнки киләчәкне башкача күз алдыма китерә алмый. Яшәп булмаслык дәрәҗәгә җиткән. Минем алай дип әйтәсем килми, кеше инде дөнья йөзендә юк. Яңадан әйтәм бит, монда ничек сөйләсәң дә барыбер мин гаепле. Беләсеңме, мин нигә гаепле? Чөнки мин исән калдым. Үләргә кирәк иде. Син үлсәң, әгәр дә мин үлеп Илфак исән калган булса, Илфакны ашап бетергән булырлар иде. Син бит Илсияне үтердең дип. Һәм монда мин исән калдым. Минем балага нәрсә генә язмадылар. Минем үземә нәрсә генә язмадылар. Һаман сайын шушы ук аралашып йөргән коллегалар тарафыннан да һәм башкасы. Һаман сайын язып торалар. Син тигеләй әйттең, син булай әйттең. Балага нәрсә дип язаларсың? Балага яздылар, менә ой, Зәмирә, бик күп әйберләр булды. Илфак үлгәннән соң. Иң йөрәгеңә тигәне. Илфак үлгәннән соң контакт челтәрендә шундый бер төркем кешеләр килеп чыктылар. Илфак яклы, янәсе теге мине начарлап. Мин хәзер әйтәм, менә бер генә җөмлә белән әйме. Мин 13 ел яшәгәннән соң баламның 2 пакетка китапларын тутырып чыгып киттем урамга һәм сез теге интервьюлардан укыганча Илфакның әйберләрен тартып алып түгел. Мин тараканлы,
съемный квартираға жеп кеттім. Бітті, шошының белән бүтән сорау бирмә. Теге Илфакны төп башында утыртып калдырган икән, алиментлар түләткән икән, анда ниндидер бай мужикка ярып чыгып киткән икән, шиковайтта икән, тегеләр әйтә. Всё, бітті шошының белән, башка сорау кирәкми. Бер төркем шундый кешеләр килеп чыктылар, миңа каршы аккаунт булдырганнар. Монда язалар, нәрсә генә язмыйлар. Илсия тегеләр, Илсия булай. Миңа моны ниндидер теге танышларым җиткереп торалар, һәм башкасы. Һәм алар Нариманны да шунда керткәннәр икән. Әйме? Миңа моны берничә айлар үткәннән соң гына малай сөйли утырды. Мин шуны хәтлек рәхмәтлемен Нариманга, ул шундый ирләрчә адым ясаган ул вакытта. Әни ди, миңа язалар ди. Син анаңнан баш тартырга тиеш. Синең анаң тигеләй әйтә, булай әйтә. Ул атаңны үтерде, сине дә үтерәчәк. Һәм нәрсә килер, шуның эш әйберләр. Синең атаң шушындый иде, анаң шушындый. Һәм башкасы бик күп кенә әйберләр. Һәм 2 айдан соң Нариман буларга хат язып җибәргән. Хөрмәтле минем әтинең иҗатын һәм әтине шәхсән кеше буларак хөрмәт итүче кешеләр. Әгәр дә сез безнең әти турында әни белән миннән күбрәк беләм дип уйласагыз, сез бик каты ялгышасыз. Мин ул гаиләдә үстем. Әни, безнең әни, зинһар өчен әнине тынычлыкта калдырыгыз. Безнең яшисебез килә. Хөрмәт белән Илфакның малае Нариман Илфакович. Балакай. Аннан соң мин әз генә баланың инде кәефе күтәрелсен дип алып киттем диңгезгә. Диңгездә 3нче көнне минем Инстаграмга язганнар, малай бит инде укып бара. Миңа язган бөтен әйберендә укып бара. Һәм бу миңа килгән. Монда язганнар. Нәрсә атагызны җир куенына тыктыгыз да рәхәтләнеп куражыц итәргә киттегезме икәүләшеп. Нәрсә дигән әле ул? Ярар алай гына бармас әле. Илфакның әнисенә бүгенге көндә бик авыр. Сиңа да тиз арада шундый авырлык килсә ярар иде. Дип язганнар. Ул шәч төпләремә кадәр селкенеп куйды. Миңа малай килде дә, әни, алар миңа үлем телиләрме ди? Балакай. Әнигә ди. Әни, син нәрсә эшләдең шуның хәтлек? Сиңа да миңа да үлем теләрлек син нишләдең, әни ди. Улым әйтәм, берәр качан аңларсың барысын. Бүгенгә менә шулай. Кешенең шәкиллеге катмалы. Бар бит шундый кеше. Ниләр генә булып бетмәде. Мин бит хәзер үземне генә яклап утырмыйм. Минем дә начар якларым бик күп булгандыр. Илфак өстеннән интервьюлар бирде, башкасы башка юк Зәмирә бирмәде. Уйлап чыгарылган интервьюлар, алар инде була инде. Мин үзем ничә тапкыр бирмәгән интервьюларны укыганым бар үзем. Әйе, күп әйберләр булды. Мин кеше өчен моннан да яманрак әйбер ишетү мөмкин түгел. Мин официаль рәвештә әйтәм, мин бүген бөтен барлыгым белән сәхнәгә чыга алуым белән һәм шушындый бәлки күпмедер теге көч туплавым белән мин Илфакка үлгәнче рәхмәтле булачакмын. Мин Илфак белән авылдан чыгып киттем. Минем Илфак белән кеше булдым. Минем Илфак Илдусовичтан менә дигән улым үсеп килә, сәламәт һәм акыллы. 11нче класста укый торган. Һәм мин үлгәнче Илфакка рәхмәтле булачакмын. Нәрсә генә булмаса да. Бер ара әлбәттә шундый сүзләр дә булды. Инде мин теге гайбәт сөйләүгә әйләнеп кайтарасы килми тапшыруны. Менә бу Илфакның мирасын, аның җырларын трансляция рәвешендә аңлап чыгып бит аның кызы белән яхшы мөнәсәбәттә. Әйе, кызы бар, малае бар, беренче гаиләсеннән, әйе. Һәм Илфак үлгәннән соң ул җырлар Илфакның әнисенә һәм 3 баласына мирас булып күчте. Барбер алар үзенчәлекле. Миңа түгел, Зәмирә. Әйе. Миңа түгел, чөнки мин законлы хатын түгел. Мин гомумән беркем дә түгел. Ул тигән ниндидер анда мөлкәтләр бүлгән икән тигеләр кебек, шундый кызып. Мин закон тарафыннан да мөлкәт. Без рәсми хатын түгел. Без 13 ел никах белән генә яшәдек. Мин беркем дә түгел. Алай дип әйтмәсин, беркем дә түгел дип. Чөнки беренчедән никах ул рәсмигә караганда күпкә әһәмиятлерәк. Менә син хәзер аңлатып кара әле. Әйе, шулай. Ләкин әлеге дә баягы бәндә белмәсә Аллаһ белә. Аның шунысы бар. Икенчедән, шулай ук Илфак Шиһапов дигән исем барлыкка килүдә минне хәзер гаепләмәгез. Ләкин мин монда ир белән хатын 13 ел бергә иҗат иткәннәр икән, монда синең дә өлешең бар. Аны инкар итеп булмый.
Чөнки шул концертлар, шул җырлары үзенчәлекле җырлар бит. Әлбәттә. Аны бит әле, аны мәсәлән, нинди дә булса, халыкчан тавышлы җырчы чыгып җырлый алмый алар. Әлбәттә. Аның өчен менә синең кебек тембрлы, синең кебек характер кирәк бит әле җырны башкарып. Ул менән инде шундый симбиоз килеп чыкты. Әйе. Минем Илфакның артык акыллы булуы. Минем артык тиле булуым. Илфакның шундый җырлар язуы, нәкъ менә шундый гына җырлар язуы. Әйе. Теге түгел, менә мондый гына җырлар язуы. Текстовой. Минем моңны җырлый белмәвем. Нәкъ шундый Нәкъ менә шушындый кирәк булган. Менә шундый симбиоз килеп чыкты. Әйе. Бу дөньяда бер нәрсә дә юкка гына барлыгы. Юкка гына түгел. Мин бит гел әйтәм, теге менә алай булган булса, былай булган булса, менә син очрамаган булсаң, теге шундый күңелле. Әгәр дә без Илфак белән очрашмаган булсак, менә шушылай 350 җыр язылмаган булыр иде. Әйе. Һәм минем 2 метр буйлы Малаем малаем булмаган булыр иде. Әйе. Әңгәмәбезне дәвам итәбез. Илсия белән бик кызыклы да, көлеп тә, елап та сөйләшеп утырабыз. Шуннан да язмышын, шуннан да китап язарлык син. Менә соңгы вакытларда Илфакның вафаты алдыннан ул барбыр да сезнең мөнәсәбәтләрегез яхшырган иде дип мин беләм. Шулаймы? Теге ничектер аның Юк, Зәмирә. яхшырманмы? Юк. Аның күңелендә барып сиңа карата бер үкенүме ул менә шушы гамәлләр өчен, аерылу өчен. Ничектер ул барып сиңа ике төрле карый. Мин бит шәхсән үзем теге сәхнә артларында, бер концертларда Илфакта, синдә, ләкин аралашмаган вакытлар. Ул сизеләдер, аны бар ярату, бар сизеләдер. Син аны юк дип әйтсәң дә, шулай бит инде. Сизеләдер, бар ничектер үкенеч бар иде аның күңелендә. Бәлки алай булмагандыр. Бәлки мин аны теге инкар итеп, исбатлап әйтәм, менә нәкъ шулай булгандыр дип. Кешенең күңелен күрер өчен күзләренә карарга кирәк бит инде. Ләкин теге баштагы мәлдәге ниндидер бер үпкәле, ачулы мизгелгә караганда ул бераз йомшарган кебек иде инде ул соңга таба ничектер. Белмим шул, Зәмирә. Бәлкем шулай күрергә теләгәнбездер инде без. Шулай Без бит Юк, минем сөйлисем килмәй бер әйбердә. юк, сөйләмәсен. Мин фикеремне әйтәсем килә. Бәлкем ниндидер берне ничектер дигән әйбер. Мен әйтәсем, сөйләшеп утырадыр дисең. Ул бит сөйләшеп утырып, әгәр дә син бер-берең белән ничектер күрә алмас дәрәҗәдә икәнсең, сөйләшеп утыра алмыйсың. Сөйләшеп утырайык, без бит, мәсәлән, Илфак миңа бер кашында кул күтәргәне булмады. Юк инде. Без алай акырышып талашканыбыз булмады бер вакытта да. Чыгып киткәннән соң да без сөйләшә идек, ләкин уртаклык таба алмадык башкача. Аның вафаты турында син качан белдең? Сиңа Мин хәбәр итте. Мәйдан телеканалында турыдан-туры эфирга чыгарга тиешим. Юк. Турыдан-туры эфир түгел, запись булырга тиешим. Мин бардым, мине бизәндерәләр, әкрен утырам һәм мин сүз уңайнан әйтәм, Илфакның үлгән дигән хәбәрен ишеткәнче без ярты ел бөтенләй аралашмадык. Бөтенләй. Безнең аерылганга 2 елдан артканы. 1 ел алдан, үләр алдыннан 1 ел алдан икән без аның белән күрештек. Аннан соң телефоннан сөйләшеп тордык һәм соңгы ярты елда без бөтенләй сөйләшмәдек. Һәм миңа шалтыратты Гүлнар Сабирова. Ватаным Татарстан газетасының баш мөхәррире хәзер, алар бик дуслар иделәр. Ул миңа шалтыратты да йөрәгем шуйтып китте, әйтәм, тик торганнан нигә шалтырата. Миңа әйтәләр, 10 минуттан башлыйбыз инде дип, мине бизәндерделәр, киендерделәр. Һәм Гүлнар шалтыратты, әйтте, Илсия, Илфак киткән. Һәм Илфак без яшәгән фатирны сатып, башка фатир алган булган. Һәм мин аның менә яңа фатирына, аның инде үле гәүдәсен күрергә генә кирдем. Мине чакырып китерделәр. Һәм синең тапшыру аша әйтәм. Бүтән кешеләргә әйтәм. Илфак асылынып үлмәде. Мин моны Аллаһ Тәгалә алдында колымны йөрәгемә куеп әйтәм. Илфак асылынып үлмәде. Илфак үзенең фатирында яткан килеш матур гына үлгән иде. Бу тагын бер гайбәтләргә чик кую булсын иде. Менә озатта кайту мизгелләре әлеге дә баягы шул гайбәткә әйләнеп кайтабыз инде, каберенә кайтмый дигән әйберләр. Ул барбер, ничек әйтим,
Син шулай бер эшләп торып, эшләмәдең дип әйтсәләр, ул бит инде барбер авыррак ишетелә. Юк, баштан авырый Замира, хәзер юк. Шулаймы? Юк, хәзер юк. Еш кайтасыңмы? Менә бу инде теге кеше теге Ул реклама минем, өчен сорамый. ул минем күрше авыл җегете иде. А, Мин авылга кайтканда, мин аның каберенә терәлеп үтеп китәм. Ә мин авылга еш кайтырга тырышам. Һәм мин бер генә тапкырда анарга кермичә, бигрәк тә малаем белән үзем икәү кайтканда, соңгарак калып төнлә кайтканда без 3 тапкыр традиция буенча пипип кычкыртып кул булгап китәбез. Иртәгә кадәр дип. Икенче көнне менә без яки киткәндә кирип чыгабыз һәм башкасы. Һәм мин беләм аның кабере ничек икәнен дә беләм, ни рәвештә икәнен дә беләм. Анда язылар чүпкә баткан икән дигән. Юк, чүпкә батмаган. Бик матур, чәчкәгә күмелеп утыра торган бик матур. башка Илфакны бер шумык рухшат булсын. Әйе, ул минем төшләремә керә Замира. Шулаймы? Төшләремә керә һәм бик Нәрсә кәнәгать дип керә? булып керә. Шулаймы? Әйе. Һәм мин аны тыныч ятадыр дип уйлыйм. Бигрәк тә менә шундый эчтәлекле, күңелгә тигән бер төшүң сөйләл. Бер иптәш кызларымда, дус кызларымда чәй эчеп утырабыз икән. Илфак килеп керде. Илфак мәйтәм, син бит үлдең. Үлмәдем дә инде ди, үлсәм бит сана инде ди, көлә инде үзенчә. Мәйтәм, үлгән кешеләр болай кайтмыйлар. Ә син мине чакырганың бармы соң ди. Мәйтәм, үлгән кешеләр чакыргач та кайтмыйлар инде. Ә син менә байлап утырда да нык сорап карар ди. Ә мин кайтырмын ди. Илфак мәйтәм, алай түгел инде. Ә мин сиңа бүләгап кайттым ди. Алды шундый бер ире төймәле аппак муенса. Алды да шулай. Миңа бирде дә име. Муенса өсөлдө дә шулай, идәнгә чәчелде. Ах, дим бит инде. Икәү өстәл астына кирип киттек тә, шушы төймәләрне җыябыз. Минем күз алдында калган, мин шулай кулымны тоттым да, һәрбер төймәне ала да, Илфак кулга куя да. Күп булсын, яме дип. Бу мин әйтәм, уңыш теләүме соң бу. Ала да куя да шулай. Булай иттереп. Үйіп қойды менә шулай кирдән кулыма. Шуннан уянып киттем. Мин мәсәлән, андый төшләр миңа бик күп керә. Яки янда мин мәсәлән, көзгедән карап торганда, арттан килә дә теге көзгедән. Әйбәтме соң? Нормально әйтәм. Ой. Андый әйберләр миңа теге үпкәләп ниндидер нәрсә, андый әйберләр керми юк. Шулайдыр, үйіп менә бирү диюдә, ул бит синең сәхнәдә менә шушы бүгенге Илсия дәрәҗәсенә күтәрүне бик теләгән иде. Әйе. Әйе. Мин шуның өчен әйтәм бит, бу уңышлар барысы да Илфак аркасында дип. Ул шулай, ул беренче адымнардан ук шушылай булуын теләде, шушыларга алып барды, шунарга юнәлеш ясады. Әйе. Һәм нәтиҗәсе булды бар. Һәм нәтиҗәсе булды. Һәм менә тагын бер сорауны бирәм дә инде безнең тапшырып ахырына якынлаша. Мин сине шушы хәлләрдән соң син югалып алтырдың. Һәм без синдә фитнес клубта очраштык, хәтерлисең микән? Ага. Син Замира, сәлам дидең дә, кем булды соң бу? Әйбит, мин сине танымадым. Мин 48 килограммга калган идем. Син сәхнәгә икенче Илсия булып әйләнеп кайттың. Нәрсә сәбәп булды? Бик күп хатын кызларны борчый. Нәрсә сәбәп булды синне? Син авырдың, беләм операция кичердем дип әйткәнеңдә барай бит менә. Нәрсә булды син? Замира, мин теге ябыгам әле дип ябыкмадым. Шулай килеп чыкты. Ай, бер көнне. Исемен әйтмим, бер коллега гел аралаша торган шәхес. Шуның хатыны килгәндә инде ир белән икәү кердә басып торалар. Илсия, син ничек ябыктың соң? Әйт инде төпсеренә. Кызый әйтә алмыйм бит, мин әйтәм. Айрыл дип әйтсәм матур түгел бит. Ширлә дип әйтсәң дә матур түгел. Ширлә дисәң дә матур түгел. Үз теләгем белән түгел бит, шулай килеп чыкты Замира. Син авырдыңмы? Бик күп әйберләр булды. Айрылганнан соң бик күп әйберләр булды. Мин 18 килограммга ябыктым 2 ай эчендә. Хәсрәт, борчу. Булгандыр инде. Булгандыр. Һәм башкалары, позвоночник, дигез, хәзер. Һәр нәрсә инде. Әлбәттә шулай, ләкин менә шушы операция кичереп, авырулар кичердем дигән ишеткәнем бар минем. Теге Салат Зәкиш рәхмәт әйткәнең бар синең менә. Әйе, Салат Зәкиш шалтыратып үтерәсез бит инде баланы дип. Андый хәлләрдә булды, күбесе булды. Мин бик рәхмәтлемен. Шундый бер сүз ишеткәнең бармы? Үләргә дә хакым юк, ичмасам дип. Менә шундыйрак вакытлар булды инде ул, чөнки минем кулда бала, ул миннән башка беркемгә кирәк түгел. Үләргә дә хакым юк. Син шуннан да икенче Илсия булып чыктың бит сәхнәгә шул хәлләрдән. Нишлим соң, Замира? Нишлим соң? Бүген менә бөтен дөньясын тибеп пешереп, үкчәле туфлиларымны ике якка бәреп,
Ey рәхәт кенә иттереп. Пирамаш пешереп малай елмаеп дип тора. торып дисеңме? Шиби буткасы пешерим һәр көнне. Яратам шиби буткасы. Шулай пешереп, чәчкәләр үстереп, малаемны мәктәптән генә кайтканын көтеп һәм башкасы. Шулай итеп кенә ятырым. Шулай итеп алмыйсың бит. Телефоннан шалтыратып, "Матурым, сөт генә алып кайт әле. Пожалуйста, хәлем юк бүген." Син ул ята алмыйсың бит. Ята да алмыймдыр инде хәзер. Юк инде, ята алмыйсың. Хәзер шулай тиге тартырга өйрәнгән үз дилбегәңне. Ә бәлки мине менә шулай ух дип күз кадагы белән кадаклый торган кеше генә очрарга кирәктер. Мин дә шулай дип уйлыйм. Әнә шундый кеше очрагач, Менә булай итәсең, аңладыңмы? әйе, шулай кеше очрагач, син үзеңне үзең танымаячаксың. Кара әле, минме бу диячәксең? Минме бу? Теге элекеге кылыч тотып Чапаев кебек алдан алга дип чыга торган кешедән Әйе. кемдә калмый. Ну, улгаян бит инде Зәмирә. Менә 40 була быел. Әйдә әле алга дип тора, миңа да 40. Юк. Әле бит ана синең, ана. Зәмирә, син молодец. 40 яшь, бик кызык дитәләр, яшь дип әйтәләр. Бер иптәш кызым аерылды, берсенең оныгы туды, берсе бәби табарга җыйнады, шуның кебек 40 яшь бик тә кыз үзенчәлекле яшь ул. Шуңа күрә син алай димәле. Барысы да алда булсын, Илсия. Алда булсын инде. Алда булсын. Мин сиңа әйтәлим, чыннан да менә тыныч итеп, үзең теләгәнчә рәхәт итеп, матур итеп яшә. Атказанган исеме бирсеннәр сиңа, минем сиңа теләгем шул, син атказанмаган дип әйтүем, чөнки аның узган елгы программасы әнә шундый исемдә иде. Әйе, шундый исемдә. Шуңа күрә Зәмирә, мин үзем начар яшим дип әйтә дә алмыйм. Мин бит канәгать. Мин яраткан эшем белән шөгыльләнәм. Ләкин кеше никадәр канәгать булса, нидер кешенең хыяллары була. Мин шул хыялларның тормышка ашуын бар инде. Вот, әйтәм бит, әнә шул турыда әйтәм. Шуңа күрә тамашачыларга хәзер нәрсә әйтерсең? Яхшы кешеләр дөнья йөзендә күбрәк. Бик күпкә күбрәк. Менә теге безгә ниндидер тормыш юлында авырлыклар китерә торган, ниндидер белсә, белмичә сөйләп, рәнҗитә торган, кыенлыклар китерә торган кешеләргә караганда, чынлап торып, ихлас күңелле, гел яхшы мөгамәләдә булган кешеләр бихисап күп. Күпкә күбрәк. Алар бары тик тыйнак кына, алар теләсәнсә язмыйлар. Язмыйлар. Язса да алар. матур гына иттереп, күңелне генә күтәреп кенә язып куя торган. Һәм менә шундыйларга карыйм да, бөтен калган теге килде киттеләрен онытам да, рәхәт итеп яшисе килә аннарсың. Ниндидер бер үрнәк эшләр эшлисе килә, кемгәдер ярдәм итәсе килә, яратасы килә, яратыласы килә, тормышына бүтән төрле карыйсың. Һәм менә шундый кешеләр күбрәк булсын дигән теләктә калам. Мин шулай Менә минем иманым камил бит. Бүген синең белән минем тапшыруны караячаклар хәзер кешеләр. Һәм уйлаячаклар ди. Бар яхшы күңелле кешеләр. Эй, балакаем ди. Бу да хатын-кыз бит инде дип. Менә хатын-кыз бит инде, ул бит инде менә теге син әйткәнчә генә булырга тиеш. Шулай дип теге менә сәламәтлек бир әле, баласын үстерсен, матур иттереп дип. Кайберләр шулай дип утыра. Ә кайберләр менә булай пультны ала да, шулай. Уф, һаман шушы булган инде, бүтән кеше тапмадылар. Фу. Диячәк. Әйе. Шулай диячәкләр. Һәм менә бу кешене нәкъ менә шушы ике төрлегә бүлә торган нәрсә инде бу. Әлбәттә. Берәүләре ах дия торат, берәүләре Уф дия диячәк. торат. Беләсеңме, уф дия торганнарның да кеше юктан гына уф дигәнгә әйләнми, бәлкем аларның тормыш сынайдыр. Шуңа күрә мин аларга бәхет телим. Кара әле, тормыш сынасын, мин сынамадым бит аларны. Нигә сыналар бөтен ачуларын миннән алалар. Миннән дә алар син генә. Син Инде бар әле монда. Шуңа күрә без инде тамашачыларга һәрберсенә бәхет телибез. Бәхетле кеше бер вакытта да кешенең тормышын күрми дә, ишетми дә үз бәхетенә чумып яши. Шуңа күрә бәхетле булыгыз. Тыныч күңел белән яшәгез әйбит. Һәм менә чыннан да концертларда, синең концертларда очрашырга ясын инде ниһаятта. Иншалла бик яратабыз, бик ничек әйтим, көтәбез. Шуңа күрә дөньяга һәм кешеләргә яратып карарга кирәк. Шуннан барысы да җайлана калганы. Иншалла, сиңа да шулай мәхәббәт телибез, яратып яшә. Тамашачыларыбыз сезгә дә ихлас күңелле мәхәббәт телибез. Һәм инде тагын бер атнадан күрешербез. Рәхмәт сезгә, рәхмәт сиңа, Илсия. Рәхмәт, Зәмирә. Сау бул.